Олмаз Хәзрәт Шарифуллинның Нурлатка беренче генә тапкыр килүе түгел. Ул Кама Орьяга шул исәптән Нурлат районы казые булып тора. Шуңа да районыбыздагы дини вазгыять белән якыннан таныш. Үзе исә Чистай районы мөхтәсибе. Олмаз Хәзрәт районыбызның үзәк мәчетен карап чыкканнан соң берникадәр ризасызлыгын белдерде. Мин Нурлат халкына гомумән инде мөрәҗәгать итеп әйтмәкче булыр идем инде ачуланмасыннар казый буларак. Менә бу мәчет ул бит инде мәчет һәр вакытта мөселман кешенең йөзе булып торырга тиеш. Пәйгамбәрбез әйтә, һәр мөселманның йорты ул мәчет булыр ди. Менә инде һәр мөселманга иң якын урын ул мәчет. Пәйгамбәрбез әйтә бит, кемдә кем мәчеттә якты булсын өчен кичкенә генә бер шәм кабызса да ди, ул шәм янып беткәнче ди, Аллаһның гаршын күтәреп торучы фәрештәләр ул кешегә дуа кылудан туктамаслар ди. Мәчет Өебезне без бик матур ремонтлыйбыз да, карыйбыз да, төзибез дә. Нигә без акча кызганмыйбыз, чөнки ул безнеке. Менә Аллаһ йорты да, ул да мөселманнарның, ул да безнеке. Күпме монда акчаңны кертсәң, ярдәм итсәң, карасаң, шуны халык Аллаһның рәхмәте дә сиңа кире кайта бит. Мәчеткә сарыф иткән акчаң кире югалмый, ул бер кайда китми, кире кайта сиңа. Әзгенә генә өлешеңне кертсәң, һәр намаз укыган сайын кешенең монда сиңа әҗер савабы килеп тора. Шуңа күрә инде Нурлат халкына да мин бераз мөрәҗәгать итеп, мәчетләрне күбрәк игътибарлырак булып карап, мәхәббәт белән игътибарлы иттереп, инде ремонтларын ясарга, карарга, матурайтырга инде кергән кеше сөйнеп, менә Нурлат халкы бигрәк мәчетләрен дин ярата икән дип карап торуларын бик теләр идем. Хәзер районнар арасында дини тәҗрибә уртаклашу дип аталган мондый төр очрашулар үткәрелә башлады. Күптән түгел безнең районнан да бер төркем делегация Чистай шәһәрендә булып кайткан иде. Максат республикада яшәүче мөселманнарның тормышы, мөхтәсибәтләрдәге дини вазгыять һәм дини эшчәнлек белән якыннанрак танышу, үзара элемтәләр урнаштыруга нигезләнгән. Кайсы районда нинди үзенең өстенлеге бар, үзенчелеге бар, ничек эшлиләр, ничек хезмәт итәләр, ул яктан тәҗрибә алмашыну нигезе белән инде без шулай туплашып, үзара алмашынып йөрибез шулай. Файдасы әлбәттә бик зур. Бездә булмаган әйбер сездә бар, сездә булмаган әйбер бездә бар. Бездәге булган яңалык кертелгән, эштәге булган зур тәҗрибәләр сезгә кертергә, сездәге булган ниндидер яхшы булган якларыгызны безгә кертү өчен, тәҗрибә белән алмашыну өчен әлбәттә инде аралашу һәр вакытта да яхшы якка гына тәэсире була халык өчен. Халкыбызның әлбәттә яшьләр тарафыннан урта яшьтәгеләр, олы яшьтәгеләрнең күбенсенең сораулары җыелган. Бу инде булачак, киләчәк кырман гаетләре турында сораулар, хатын-кыз белән ир арасында булган мөнәсәбәтләр. Ягъни әлхәмдүлилләh бәйге көндә сораулар күп, ләкин казый буларак бит инде ул аларга инде бөтен төрле шушы динебезнең булган, гадәттә булган Хәнәфи мазһабы буенча аларга инде сораулар әзерләнеп, ягъни җаваплар бирергә инде риза булып килде безнең төбәкләргә иншаллах. Чистай мөхтәсибенең нәкъ җомга көнне килүе юкка түгел. Чөнки җомга намазына халык гадәттәгедән күбрәк җыела. Шуңа да аралашу даирәсе киңәя. Очрашуда Олмаз хәзрәт катнашучыларның сорауларына җавап бирде, вәгазьләр сөйләде һәм җомга намазында катнашты.